Исәнмесез? Сез Татарстан 24 каналында полиглот тапшыруын карыйсыз. Сезнең белән мин, Гөлүсә Сынгатуллина. Телнең сүзлек составы фән һәм техниканың, иктисад, мәдәният, әдәбият һәм сәнгатьнең үсешенә бәйле рәвештә байып, камилләшеп тора. Берәр әйбер яки күренеш искереп юкка чыга икән, аларны белдергән сүзләр дә төшеп кала. Айрым очракларда әйбер яки күренеш үзе калса да, ана атаган сүз урынына яңасы барлыкка килә. Кулланылу дәрәҗәсенә карап, татар телендәге сүзләрне 3 төркемгә бүләргә мөмкин. Актив сүзләр, яңа сүзләр, искергән сүзләр. Бүгенге тапшыруда без искергән сүзләр турында сөйләшербез. Җәмгыятьтә үзгәрешләр барлыкка килү белән, тормыш көнкүрешкә, гореф-гадәтләргә, иҗтимагый сәяси мөнәсәбәтләргә бәйле сүзләр пассивлаша. Алар я телдән төшеп калалар, я айрым сүзнең тамыр өлешендә генә сакланып торалар, я фразеологик берәмлекләр составында очрыйлар. Андый сүзләрне без искергән сүзләр дип атыйбыз. Кайбер сүзләрне бүгенге көндә белгечләрдән башка берәү дә белми. Хәзерге татар телендә алар бөтенләй кулланылмыйлар диярлек. Мәсәлән, бикасап, тукыма, арзу, теләк, балпан, лашын, барнагыл, акча берәмлеге, иге, яхшы, багбан, бакчачы, балга, хәрби, балта. Сүзлекләрдә алар иск дип билгеләнә, ягъни искергән сүз. Мәсәлән, аңлатмалы сүзлектә беренче итеп абыз сүзе шундый тамга белән билгеләнгән. Бүгенге мәгънәсе укымышлы диелгән. Әсәрдән мисал китерик. Галиәкбәр шулай бик абыз кешегә әйләнде. Әлеге җөмләдән чыгып, вакыйганың үткән гасырда барганын чамалыйбыз. Кайбер искергән сүзләрнең айрым очракларда билгеле бер максат белән кулланыла торганнары бар. Мондый сүзләрне тарихи сүзләр дип атыйлар. Алар белдергән төшенчәләрнең башка исемнәре юк, ә бу төшенчә үзе күптән кулланылмый. Мәсәлән, патша, хан, мырза һәм башкалар. Мондый сүзләр чорның үзенчәлеген сүрәтләү өчен кирәк. Нурихан Фәттахның «Истил суы ака торыр» әсәрендә тарихи сүзләр зур урын алып тора. Мисаллар китерик. Каган, кам, би, каравыл башы, товарлык башы, су башы, базар башы, тамга башы. Тарихи сүзләр тарих китапларында, фәнни популяр хезмәтләрдә, әдәби тарихи әсәрләрдә урын ала. Иҗтимагый сәяси тормышка караган тарихи сүзләргә мисаллар китерик. Җария, рабыня, ханбалык, столица, бәк, князь. Хәрби лексикага кагылышлы сүзләр. Каны, футляр, алай, отряд, кием салым атамалары, көбәк күлмәк, военная одежда, очлым, головной убор, көртәй, одежда из меха. Хан сүзе пассив. Ул тарихи әсәрләрдә, фәнни сөйләмдә җанлана ала. Ә менә хан заманы, хан кыз әйләнмәсе, алар катнашкан канатлы гыйбарәләр, мәкаль әйтемнәр көндәлек сөйләмдә дә актив. Бу тар берәмлекләрне сөйләмдә җанландыру, активлаштыру үзебездән тора. Искергән сүзләрнең тагын бер төркеме бар, ягъни архаизмнар. Алар нинди дә булса төшенчәнең, күренешнең искергән атамалары. Мондый искергән сүзләр урынына яңа сүз йөри башлый. Мәсәлән, төрки телләрдә ут үлән төшенчәсен белдергән. Хәзер бу сүз архаизмга әйләнгән, аны үлән сүзе алыштырган. Әмма ут сүзе бүгенге көндә дә кайбер сүзләрдә сакланган. Әйтик, утар, утлап йөрү, утлау, алабута. Тел хәзинәсен кадерләп саклыйк. Һәрбер сүзнең асылына төшеник. Милләтебез зихененә, аның авыз иҗатына, сүзлекләргә, әдәбиятка кереп калган сүзләрне истә тотыйк. Мөмкин булганча кулланыйк, сөйләм телебезне баету өстендә эшлик. Бүгенге тапшыру сезнең өчен файдалы һәм кызыклы булгандыр дип ышанып калабыз. Мин Гөлүсә Сынгатуллина, сезнең белән сау булашам. Очрашуларга кадәр.